Biz Марий Эл Республикасы границасынан 3 км ераклыкта чиктеш урнашкан Балташ муниципаль районунун Субаш деп гомумий билим мектеби окуучулары. Субаш деп гомумий билим мектебине рахим келиңиз. Мектебимизге киришке бир шагыйрыбыз Абдулла Тукай каршы ала. Мектебибиз диварларында аның әсәрләреннән геройлар шаярып йөри. Алай гына да түгел, мектебибездә укучылар өчен мөмкинлекләр бик күп. Бары тик куллана гына белергә кирәк. Ул шигырь, хикәя язулар, биеп җырлап конкурсларда катнашулар. Спорт ягы аеруча көчле безнең мектебебездә. Туризм, кул көрәше, бадминтон, волейбол һәм башка спорт төрләреннән дә калышмый безнең мәктәп укучылары. Шулай ук Субаш мәктәбендә спорт мәйданчыгы ачылу күптән көтелгән вакыйга булды. Заманча спорт мәйданчыгы балалар өчен генә түгел, барлык югары Субаш авыл җирлеге халкы өчен дә спортны үстерү урынына әверелде. Әлеге спорт мәйданчыгында бик күп ярышлар, конкурслар үткәрелде. Мәктәбебезнең икенче этажында җирле рәссам Антонов Володя абый иҗат күргәзмәсе. Әлеге кул эшләнмәләре турында аерым әйтәсе килә. Фаязов Ленур Әхмәт улы җитәкчелегендә мәктәбебездә оста куллар түгәрәге эшләп килә. Әлеге түгәрәккә йөргән укучылар 2 станок ясадылар. Станок ярдәмендә палас, шарф һәм инде билбау көрәш сөлгеләре дә чиктеләр. Мәктәбебездә шахмат түгәрәге дә эшләп килә. Мәктәбебездәге туган якны өйрәнү музеена килсәң, чыгып китеп булмый. Тулырак танышу өчен үзебезнең мәктәбебезгә чакырып калабыз.